Тотар дәүләт җыр һәм бию ансамбле декабрь айында Россия шәһәрләренә гастрольләргә чыкты. Гастрольләр ТСРның 100 еллыгына багышланган. Яңа программа Самара, Пермь, Красноуфимск һәм Екатеринбург шәһәрләре тамашачыларына тәкъдим ителә. Тотар дәүләт җыр һәм бию ансамбле традицион Казандагы концерт өчен туган ил дип исемләнгән программа әзерләде. Программаның бер өлешен ансамбльнең алтын фондына кергән чыгышлардан торса, икенче өлешендә туй музыкаль-хореографик спектакль премьерасы тәкъдим ителә. Ансамбльнең хуҗасы минем улым Хаметов Айрадулла инде. Улымның шундый ансамбльнән ничек килмиш иде утырасың инде. Бик сөенеп, бик шатланып килдек бөтен туганнарыбыз да. Аллага шөкер. Бик күңелле. Минем кызым Лейсен. Минем киленем була. Аның килене була. Минем балалар улы. Балалар өчен менә шулай итеп килдек. Шушы ансамбльдә мин 25 ел яшәдем. Эшләдем инде. Әйе. Биючеләр нәселе.